Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler. Cuma günlerimiz Ramazan ayları mübarek olsun. Allah Teala kılgan ibadetlerimizni, orazalarımızı, namazlarımızı, bergen zakat sadakalarımızı, zekatlarımızı kabul kılsın. Kılgan günahlarımızı Allah Teala keçire kursun. Şu ömürlerimizni Allah Teala'nın emri bilen koşkanların ötep teganlarından tıyılıp anın rizalığına umtulup yaşarga nasip eylesin. Allah Teala bizge iki dünya bakıtları nasip etsin. Etken har bir hamdsenelerimiz Allah Subhanahu ve Teala'ga erişip, etken har bir salavat şerifelerimiz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ruh şeriflerine erişirge nasip eylesin. Muhterem kardeşler, bugün sileşip ketesi sözümüz bulur sadaka degen mesele turunda, sadaka degen söz turunda niçin degende Ramazan ayı şulay bit izgilikler kılı ayı hem Ramazan ayında biz silep bitken idik. Kur'an ayı dip, Kur'an oku ayı dip şulay bit. Şulay yok. Ramazan ayında Karışalar Müslümanlar kuberek sadaka da verirge. Şu sadakanın faziletleri turunda, istinlikleri turunda, savapları turunda, haminde şu ayda şu sadaka arkalı nindi savaplar işlep bula, hem de inde şu verilen sadakalar için nindi savaplar bula, şunun turunda inşallah sileşip giderimiz. Muhterem kardeşler, elbette sadaka digeç, hazırki vakitte sadakanı köp kişi indi. Biznes tipte kabul ede başladı şulay bit. Mesela nindidir yetimler akça jiya başlasalar yoki avrular bütün jerde hazır tege pajirtuvenya sadaka diler şulay bitinde meşitlerde de sadaka turunda fikir sileşeler. Әле менә күптән түгел генә бер поп икенче попны пычак белән кадаган садака өчен чиркәүдә анда да садаканы бүләләр шулай бит инде. Каян килеп чыккан бер попның доходы кимегән. Sadaqalары әзрәк керә башлаган. Нишләп әзрәк керә башлаган дип тикшереп карасалар, икенче поп теге кешеләргә шушы попларга әйтмичә генә кешеләрдән садака җыеп ятканды гакылы инде. Тегеләргә барып җитмәгән кешеләр бу алтарак утырган инде күрәсең. Шуның аркасында ачуланышып берсе икенчесенә пычак кадаган. Менә шундый нәрсәләрне ишетәсең дә, аннан соң әлбәттә инде садакага карата ниндидер бер теге негатив фикер барлыкка килә шулай. Әмма нәрсә генә булса да садаканы динебездән алып ташлап булмый. Һәм инде аның саваплары турында, аның кешегә булган файдасы турында без шулай ук инде дәшмичә кала алмыйбыз. Шуңа күрә хәзерге вакытта әлбәттә бу сүзгә карата ниндидер начар, негатив мәгънәдә бар кызганычка каршы. Үзенә күрә бер акча эшләү бизнес кебек тә карыйлар. Шулай да ул бирүченең савабын киметми бердә. Алучының ул үз проблемасы, шулай бит. Ул нинди ният белән алган, нәрсә аңа җитми шулай бит. Әмма бирүченең ул әлбәттә савабын киметми. Ә безгә мөһим шул. Аллаһ Тәгалә каршында савап ала. Инде Абу Зар радиллаһу анһу үзе тормышта бик тә заһид кеше була, аскет. Һәм бөтен булган артык әйберләрен ул гел садака итеп тарата торган булган. Ул гына түгел, ул башкаларга да шуның турында сөйләгән бик каты. Усман радиллаһу анһу вакытында ул байларга бәйләнеп йөри башлый. Ягъни бер туктамый, кая гына булсалар да байлар садака бирегез дип шулай бит инде аларга бәйләнеп йөри башлый. Сезнең малларыгыз күп, акчаларыгыз күп дип. Байлар Усман радиллаһу анһуга зарланып киләләр. Безне туйдырды инде ул ди. Яшәргә ирек бирмәйди. Безгә ди. Гел борчый безне дигәч, Усман радиллаһу анһу Абу Зар радиллаһу анһуны шәһәр читенә чыгарып җибәрә. Аңа анда йорт бирәләр, көтү бирәләр, бар син шунда яшә, ягъни кешеләр янында яшәмә диләр. Чөнки кешеләрнең яхшы яшәгәннәрен күреп, аның күңеле әрни, нишләп сез башкаларга ярдәм итмисез дип. Артык моның турында сөйли башласаң, кешегә ошамый. Шулай ук. Менә безнең мәчеткә дә бер заман кешеләр килә башлаганнар иде. Менә ди мин теге мәчеткә йөри дирим ди. Анда ди гел садака турында сөйлиләр, шуңа күрә монда йөри башладым ди. Теге гел сырыйлар ди, һаман җитми аларга ди, шуңа күрә монда йөри башладым дип, шулай дип килүчеләр дә булды. Шуңа күрә кешедән шулай бит гел садака сорап торгачтан әлбәттә инде ул
кешегә уңайсыз. Менә шушы Абу Зар радиллаһу анһу шуңа күрә садака турында аның хадис китерүе бер дә гаҗәп түгел. Ул булай дип әйтә. Намаз ул ди диннең терәге ди, нигезе ди. Ягъни намазың булмаса динең дә юк дигән сүз. Аны дөрес аңларга кирәк. Без инде хәзер еш кына вага сөйләгәндә сөйлибез, намаз укымаган кеше дә мөселман, ла илаха иллаллаһны әйтсә дә ул да җәннәткә керә ала, һәм башка шундый сүзләрне кулланабыз. Әмма дәреслектә булар бөтенесе дөрес, әлбәттә, ул кеше мөселман һәм башкасы, әмма намаз укымаса кеше, аның иманы, аның ла илаха иллаллаһ дигән сүзе ул барыбер шикле булып кала. Ул ихласмы, юкмы, ул аны аңлап бетерәме, юкмы, бу бик зур мәсьәлә. Ни өчен? Шәйтә Аллаһка ышанам ди. Аллаһка ышанасың икән, шулай бит Аллаһ Тәгаләнең әйткәнен дә үтәргә кирәк. Чөнки әгәр дә син, әйтик мәсәлән, армиядә генералга ышанасың икән, аны генерал дип таныйсың икән, димәк, аның приказларын да үтәргә кирәк. Үтәмисең икән, трибунал. Менә монда да шулай, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгаләнең әмере, нигезе шулай бит инде ул намаз уку ди. Җихад ул зур гамәл ди. Абу Зар радиллаһу анһу әйтә, ягъни ул бик зур саваплы эш ди, җихад ди. Садака ди, гаҗәп әйбер ди. Садака гаҗәп әйбер ди. Менә шундый кызык сүзләр. Намаз диннең нигезе, җихад ул зур әйбер, ягъни аның эшләсәң зур савабы була. Садака гаҗәп әйбер. Нишләп соң ул гаҗәп? Аның гаҗәплеге нәрсәдә? Аның гаҗәплеге, мөхтәрәм кардәшләр, кешегә булган тәэсире, җәмгыятькә булган тәэсиреннән карап белергә була. Чөнки кешегә кай вакытта иң сәйре, беләсезме нәрсә? Намаз уку авыр булмаска мөмкин. Хәтта җихадка бару да авыр булмаска мөмкин. Садака бирү авыр булырга мөмкин. Садака бирү авыр булырга мөмкин. Кешеләр, мәсәлән, акчаларын җәлләп, мәсәлән, җихадка барсаң, сине үтерергә мөмкиннәр, шулай бит инде. Кеше әйтә, ну ничек инде, менә кеше үлемнән курыкмый, садака бирүдән куркамы? Курка. Саранлык үлемнән дә көчлерәк хис. Үлемнән куркудан да көчлерәк хис. Мәсәлән, кешеләр акча җәлләргә мөмкиннәр үзләренең сәламәтлегенә. Саранлыктан. Акчалары бар, әмма җәллиләр. Моны үлемнән куркуга караганда да көчлерәк хис дип әйтеп булмыймы? Була, әлбәттә, шулай бит. Була, әлбәттә. Шуңа күрә дә менә бу саранлык дигән нәрсә ул аңа караганда да көчлерәк. Үлемдән куркуга караганда да көчлерәк булырга мөмкин. Һәм инде Абу Зар радиллаһу анһудан сорыйлар, нинди садака иң яхшысы диләр. Садака иң яхшысы нинди? Ул әйтә, күп бирелгәне ди. Яшерен бирелгән дими, ачык бирелгән дими, шулай бит анда акча белән, мал белән бирелгән дими. Иң яхшы садака ди, күп итеп бирсәң әйбәт. Безгә инде элеклектән шулай бит сөйлиләр иде татарларда, инә дә бүләк, дия дә бүләк дип, шулай бит. Инә дә бүләк, дия дә бүләк, шуңа күрә инде кешеләр таратырга тотыналар инә. Шулай дия таратмыйлар, инә тараталар. Инә дә бүләк, дия дә бүләк дип. Ләкин бу сүз ике кешегә кагылган. Инә дә бүләк дигән сүз ул хәерчегә кагылган ул. Ягъни хәерчегә әйтелгән сүзләр, инә дә бүләк. Уялмасын, инә булса да бирсен. Мин хәерче, акчам юк дип түбәнсенмәсен, инә булса да бирсен. Ул хәерчегә әйтелгән сүз. Дия дә бүләк дигән сүз ансы байга әйтелгән сүз. Бай инә бирә алмый. Бай инә бирсә, аңа килешми ул. Бай бирергә тиеш дия, шулай байга шул килешә. Шуңа күрә булар икесе ике әйберләр. Шуңа күрә дә нинди садака иң яхшысы дигәч, ул күп итеп бирелгәне әйбәт ди Абу Зар радиллаһу анһу. Һәм инде әлбәттә шушындый аятны укып күрсәтә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Лән талалул бирра хатта тунфиқу мимма тухиббун. Сез изгелеккә ирешә алмыйсыз, яраткан әйберләрегездән садака бирмичә ди. Менә бу да хикмәтле аят. Изгелеккә ирешер өчен садака бирү генә җитми, яраткан әйберне садака итеп бирергә кирәк. Кирәкмәгән әйберне түгел, идә мусор булып яткан әйберне түгел. Шулай бит. Асан кай вакытта әйтәләр, менә минем өемдә кирәкмәгән мебель бар иде. Шкаф 58нче елгы. Садака итеп бирәсем килә, сезгә кирәк түгелме ди. Нимә? Берсендә бардык, бер кеше әйтә,
Менә ди, мәчеткә бирәм ди, садака итеп бер шкаф бар ди. Ну ярар, алырга дип бардык. Хәзер без аның өенә керсәк, именнән шкаф теге. Моның кадәр. Сүт күтәреп булмый. Баскычтан шудырып пешердек инде. Күтәреп булмый аны. Без анда 2 кеше барган идек. Баскычтан шуып төште кырые белән. Әле бу бетоннан шуып төшә бит инде. Алып чыксак, кырыена бер нәрсә булмаган. Шуның кадәр сыйфатлы үзе. Ватылмый да, нитмий дә. Ну күтәреп булмый. Мәчеткә алып кайтып куйдык инде. Менә шундый садака итеп бирәләр, шуңа күрә үзләре күтәрә алмаган әйберне. Мөхтәрәм кардәшләр, әмма инде яраткан әйбердән садака бирсәгез ди, ул савап була ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм инде Абу Зар радиллаһу анһудан сорыйлар, әгәр дә кешенең садака итеп бирерлек әйбере булмаса, нәрсә эшләргә ди? Кайбер кешенең акчасы юк шулай ди. Нәрсә эшләргә ди? Абу Зар радиллаһу анһу әйтә, алайсаң ризык белән бирсен ди. Мәсәлән, кешенең акчасы юк, әмма ризык бар бит, өйдә үзе ашый бит ул. Үзе ашый. Мәсәлән, үзенә ризык акчасы китеп бит аның, ризык белән бирсен ди. Димәк, бүлешсен кем беләндер булса. Ипи белән бүлешсен, ашы белән бүлешсен, шулай бит. Менә бу да шулай ук садака була ди. Һәм шулай ук Абу Зар радиллаһу анһудан сорыйлар, әгәр дә аның аңа да мөмкинчелеге булмаса ди. Чөнки әлеге вакытта кешеләрнең ризыклары да булмаган чаклар булган. Хәзер инде андый проблеманы без күз алдына китермибез. Шулай бит. Аллаһка шөкер. Әмма әле кешенең ризыклары да булмаган. Бу очракта нишләргә соң дигәч, Абу Зар радиллаһу анһу әйтә, алайсаң ул кемгәдер физик яктан булышсын ди. Эшләргә булышсын. Мәсәлән, кемгәдер бара да булыша. Кай вакытта шулай ук килеп әйтәләр. Мәсәлән, без ди акчабыз юк, берәйберебез юк булышырга, бәлки берәр эш белән булыша алабыздыр ди, берәр хезмәт белән ди. Мәсәлән, кайбер кеше килеп әйтә, менә ди мәчеткә ди берәр хезмәт белән булыша алмыйбызмы ди, мәсәлән, идәннәрне җыштырып чыгара алабыз, сәгереп чыгара алабыз ди. Акчабыз юк бирергә ди, шулай дип килеп әйтүчеләр бар. Менә һич югында шулай булышсыннар ди, Абу Зар радиллаһу анһу әйтә. Шулай ук Абу Зар радиллаһу анһудан сорыйлар, әгәр дә ул моны да эшли алмаса, нәрсә эшләргә? Әгәр кемгәдер белән көч белән дә булыша алмый шулай бит инде. Алайсаң ди, бер хөрмәнең яртысы белән булса да үзен тәмуктан сакласын ди. Ягъни хөрмәнең яртысы ул ризык та түгел инде ул. Әмма нәрсә белән булса да бирсен ди. Үзеннән нәрсә булса да бүлеп бирсен дигән мәгънәдә бу. Нәрсәсе бар, шуны бүлеп бирсен. Әз генә булса да дип әйтә. Әгәр бу да булмаса ди, Абу Зар радиллаһу анһу әйтә, алайсаң ди, үзен сакласын гынахтан ди, кешеләргә зыяны тимәсен ди. Ягъни әгәр дә инде бер нинди файдасы юк икән бу кешенең, булыша да алмый, садака да бирә алмый, гынах кылмасын. Кешегә зыян китермәсен. Һич югында шулай ди. Иң минимум дип әйтик инде, иң кичкенәсе. Менә шундый мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хәдисләреннән килгән бу. Аны кайберләр әйтә хәдис дип тә, әмма Абу Зар радиллаһу анһу да килә шушындый сүзләр. Менә монда шундый бер кызык сүз бар, шулай бит. Монда җавап, менә Абу Зарга сорау бирәләр, радиллаһу анһу, ул җавап бирә. Ләкин булар арасында шундый сорау юк. Мәсәлән, аңа әйтәләр, нинди садака яхшы, күп итеп бирелгәне ди. Бирә алмаса нәрсә ди? Ризык белән биргәне ди. Ләкин бу хәдис безнең хәзерге заманга туры килми. Безнең заманда хәзер мондый ситуация юк. Безнең заманда ситуация икенче. Саранлык. Бу хәдистә саранлык турында берәйбер юк. Мәсәлән, килеп әйтәләр, нинди садака яхшы? Күп итеп бирелгән садака, шулай бит, син җавап бирәсең. Әгәр кеше бирә алмаса садаканы дигәч, элекеге кешеләрнең башларына да килмәгән бу кеше саран дип. Алар уйлаганнар, бу кешенең акчасы юк дип. Ә кеше саран булса нишләргә? Җавап юк. Шундый заманага килеп җиттек, мөхтәрәм кардәшләр, кешенең шулай мөмкинчелекләре булырга мөмкин. Әмма саранлыкны эшләтергә, бу инде монсы мөхтәрәм кардәшләр, дин җавап бирә торган әйбер түгел. Диндә мондый нәрсә юк. Мөселман кешесенә саранлык хас түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә монда аның турында хәтта сүз дә юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, кояш чыкканда ди, кешегә ди, ике ягына ике фәрештә җибәрелә ди. Кояш чыкканнан соң ди. Бу теге гамәлләрне безнең язып баручы түгел, алар гел безнең янда.
Безнең янга истәмә 2 фәрештә килеп баса. Кояш чыкканнан соң. Дежурный фәрештә дип әйтик инде. Алар нишлиләр? Алар бөтен җир шарына, бөтен җиһанга аваз салалар, мөрәҗәгать итәләр. Аны кешеләр һәм җиннәр ишетми аларның тавышларын. Әмма калган бөтенесе дә ишетә. Алар әйтеп торалар: "Халумму я юханнас, халумму иля раббикум." И кешеләр, Аллаһы Тәгалә янына ашыгыгыз диләр алар. Менә шуны кычкырып торалар, чакырып торалар. 2 фәрештә: Аллаһы Тәгалә янына ашыгыгыз, Аллаһы Тәгалә янына ашыгыгыз дип, һәрбер кеше янында шушы 2 фәрештә тора. Һәм ул фәрештәләр шушы кешеләр янында шулай ук әйтәләр: "Малың әз булса да, җитә торган мал әйбәтрәк ди. Адаштыра торган күп малга караганда ди." Шушы фәрештәләр әйтә. Әгәр дә синең малың үзеңгә җитә икән, әз булса да, һәм син шушы мал белән туры юлда йөрисең икән, ул әйбәтрәк адаштыра торган күп малга караганда. Менә бу бик мөһим сүз. Кай вакытта без көнләшеп җибәрәбез бай кешеләрне. Әмма бит ул кешеләрнең маллары күп булса да, алар адашканнар. Синең малың әзрәктер бәлки, ләкин син ач түгел. Торырга урының бар синең. Балаларың да ач йөрми синең. Димәк, бу малың сиңа җитә. Менә шушы малың сиңа әйбәтрәк, хәерлерәк, әгәр син туры юлда булсаң. Әгәр син хидаятны югалтмасаң, намазларыңны укысаң, мәчетләреңгә йөрсәң. Кемнеңдер малы да күп, әмма мәчет юлын белми. Нәрсә икәнен белми. Кешенең шуның кадәр хидаяты юк, ул инде ак белән караны айырмый. Кичә генә бер хатын кыз әйтә: "Миңа да яулык бәйләп йөргән кызлар ошамый" ди. Һаман бәйләнәләр шуңа. Хатын кызлар бәйләнә. Мәйтәм, нишләп ошамыйсың алар сезгә ди. Алар безнеңчә бәйләмиләр ди. Мәйтәм, сезнеңчә ничек буласың ул? Менә сез мәйтәм, сезнең буын 50-60 яшь сезгә хәзер. Сез ничек киенәсез соң, мәйтәм? Сезнең күтәрегездә чалбар, лосина кебек обтягивающий, шулай бит хатын кызда. Истегездә футболка. Ул футболка эченә бер нәрсә юк. Имчәкләрегез билгә кадәр асылынып төшкән. Башларыгыз шайтанлык шикелле мәйтәм, прическа. Төрлесе төрле якка карап тора. Мәйтәм, менә сезнең кыяфәтегез шундый. Бу безнең әбиләр шулай киенгәнме соң? Сезгә ошамый яулык бәйләгән кызлар. Безнең әбиләрчә киенмәгән дисез. Безнең әбиләр булай киенгәнме соң? Бу апа әйтә: "Ну, это ваше субъективное мнение." Но мәйтәм, и ваше мнение тоже субъективное. Кызлар ошамаса сезгә, ул бит тоже субъективный, сезнең фикер ул. Менә бу кешеләр, мөхтәрәм кардәшләр, акчалары да бардыр. Бөтен әйберләре бар, ризыклары да бардыр. Әмма бу аларны туры юлга кертми. Ак белән караны айырмыйлар. Инде син һич югында гынахка батсаң да, әйт инде: "Мин гынахка баттым, менә алар молодцы, туры юлда йөриләр" ди. Һич югында шулай диген инде, шулай. Шуңа күрә дә күп мал, мөхтәрәм кардәшләр, ул кешене туры юлга кертә дигән сүз түгел. Көнләшергә кирәк туры юлда булган, күп гыйбадәт кылган, яхшы дини белем алган кешеләрдән. Әгәр дә кеше бай икән, әмма адашкан икән, ул инде көнләшүгә лаеклы әйбер түгел. Һәм шушы фәрештәләр дуга кылып торалар ди. Нәрсә дип дуга кылалар? "Я Рабби, кем юмарт, кем садаканы бирә, кем юмарт, аңа шушы биргән акчасын арттырып кайтар тизрәк" диләр. Кем саран ди, шуның малын юкка чыгар диләр. Кем саран, кем садака бирми, аның малын юкка чыгар диләр. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, бу фәрештәләр инде дуга кылып торалар. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, бер кеше турында да сөйләп китик. Бу кеше Кәгъбәтулла янында дуга кылып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында бу. Ул дуга кыла нәрсә дип: "И Раббым ди, шушы Кәгъбәтулла хөрмәтенә дугаларымны кабул итәле" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бу дуганы ишетә дә әйтә: "Син дуга кылганда сора: И Раббым, минем хөрмәтемә кабул ит дугамны" дигән. Чөнки мөселман, мөэмин кешенең дәрәҗәсе Кәгъбәтуллага караганда зуррак ди. Мощный хадис бу, мощный сүз бу.
Мөселман мөмин кешенең дәрәҗәсе Кәгъбәтуллага караганда зуррак. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Минем өчен Кәгъбәтулланы җимерү хәерлерәк бер мөселман кешесен үтерүгә караганда." Кәгъбәтулла ул бина гына ди. Таш. Аны яңадан тизеп була. Ә менә кешене үтерсәң, яңадан барлыкка китерә алмыйсың. Кәгъбәтулланы тизегән кешеләр Аллаһ Тәгаләне барлыкка, кешене барлыкка китергән Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә дуга кылганда ди, дуга кыл минем хөрмәтемә. Мин кеше хөрмәтенә шушы дугамны кабул ит дип ди. Бу кеше шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа шундый киңәш бирә. Бу кеше әйтә: "И Расулаллаһ, ди, минем бит бер гынахым бар ди." Нинди гынахың бар синең ди? Нинди гынахың бар синең ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Бу кеше әйтә, минем ди бик күп зур көтүләрем бар, атларым бар минем бик күп ди. Но ди шулардан садака бирә башласам ди, минем битем янган кебек була ди, ичимнән ут чыккан кебек була ди. Ягъни бирә алмыйм ди. Мин авыр миңа ди, бирә алмыйм, мин моны эшли алмыйм ди." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа карый да: "Бар, минем янымнан кит, ераккарак ди. Син тәмух әһле ди, мине яндыра күрмә ди." Ягъни ул кешегә хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөйләшми дә аның белән. Менә без әйттек бит әле, саран кеше турында нәрсә дип әйтергә? Абу Зар радиллаһу анһу җавабы юк саран кеше турында. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Саран кеше турында бар ди, монда тырма ди. Синең утың мине яндырмасын ди. Әгәр син 1000 ел буе намаз укысаң да, 1000 ел буе ураза тотсаң да, шушы хәлеңдә калсаң, Аллаһ Тәгалә сине битең белән тәмухка кертәчәк ди. Ягъни синең намазыңның да, синең уразаңның да файдасы юк ди шушы саранлыгың аркасында." Бу сүз бармый акчасы булмаган кеше турында. Сүз бара акчасы булып саран булган кеше. Бирә алмый ул. Бүлеп бирә алмый ул, шулай бит. Эсә алмый ул үзеннән. Менә бу кеше турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай ди. Моның файдасы юк ди, син әгәр дә син 1000 ел буе намаз укысаң да, 1000 ел буе хәтта ураза тотсаң да ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шундый сүзләр садака бирүчеләр турында һәм саран булучылар турында. Иншаллаһ рус телендә сөйләп китәрбез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о нашей любимой теме. Это садака. Пожертвование, милостыня, можете переводить как хотите. У садака очень широкое понятие. Садака, в общем, если его рассмотреть, это делиться. Делиться тем, что у тебя есть. Это может быть имущество, в первую очередь это относится к имуществу. Это может быть помощь какая-то, физическая сила. Это может быть настроение. Это тоже садака, когда ты делишься своим настроением, потому что, как говорил Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, улыбка тоже садака. Да? Поэтому самое главное это делиться. То есть дать то, что у тебя есть. Кому-то. Да? Это может быть все, что угодно. Человек, потому что может нуждаться в чем угодно. Даже поделиться своим временем. Иногда проще дать деньги, чем послушать кого-нибудь, посидеть, да? Иногда приходят люди, могут по часу что-то рассказывать. В этом случае мне хочется их перебить и сказать: слушайте, вам нужны деньги, давайте я вам дам и уходите. Иногда просто хочется вот так: вот я готов вам дать там, вот сколько хотите вам, надо. Только уходите. Целый час слушать человека, это действительно сложно бывает. Вот поэтому садака это еще и то же самое поделиться временем. Это тоже садака. Поэтому у садака очень широкое понятие. Но в первую очередь, конечно же, оно относится к имуществу. То есть поделиться имуществом, оказать помощь имуществом. Дорогие друзья, садака это очень важная часть религии. Почему? Потому что это жертва. Отдать то, что у тебя есть, кому-то безвозмездно, только ожидая довольства Аллаха, милости Аллаха, это требует очень большой, сильной веры. Так просто это сделать очень сложно. Практически невозможно. Потому что даже те люди, меценаты, которые оказывают помощь миллионами, да, миллиардами, они за это что-то получают.
То есть они построили мечеть, например, но за это город им дал землю. Или они построили церковь, за это они построили небоскреб где-то. То есть за это они все равно что-то могут получить. А просто безвозмездно что-то отдать вот так вот, это очень сложно. На это способен только верующий человек, который понимает, что он отдает не просто так, а за это получает саваб, невидимую вещь, что-то, довольство Всевышнего. Поэтому это связано с очень сильной верой. И хадис, который сейчас мы скажем, будет нам понятен, если мы отнесемся к садака именно таким образом. Пророк ﷺ говорит: жадный, говорит, далек от Аллаха, далек от рая и далек от людей и близок к аду. Пророк ﷺ говорит: жадный далек от Аллаха, далек от рая и далек от людей. Почему далек от Аллаха? Потому что Аллах Та'аля велел давать садака, он не дает, значит не слушается. Далек от рая. Почему? Потому что Аиша ради Аллаху анха сказала, что у садака, у щедрости, это как дерево, говорит. У этого дерева корни в раю, а ветви в этом мире. Кто будет держаться за щедрость, тот окажется в раю в итоге. А у жадности, говорит, наоборот. Это, говорит, такое дерево, корни которого в аду, а ветви в этом мире. Кто будет держаться за жадность, тот попадет в ад. Поэтому человек, он близок к раю, если будет щедр. Далек от людей. Жадный человек далек от людей, потому что жадного человека никто не любит. Правильно? Никто не любит. Даже если его где-то с собой берут, смеются над ним, да, и потом про него плохо разговаривают. Потом говорят: вот этот парень, он никогда за себя не платит. Потом рассказывают про него, да. Приходит, кушает, говорит, никогда не платит. То есть жадный человек. Вот поэтому, дорогие друзья, он далек и от людей, но, говорит, близок к аду. А щедрый, говорит, человек близок к Аллаху, близок к раю, близок к людям и далек от ада. Аллах Та'аля щедрому человеку прощает то, что не прощает обычному человеку. Например, человек допускает ошибки какие-то, да? Но из-за его щедрости эти ошибки прощаются. Аллах Та'аля с милостью смотрит на этого человека. Мы не идеальны. Каждый из нас может грешить, делать какие-то плохие вещи. Поэтому, если не милость Аллаха, то суд будет страшный. Мы не идеальны. Никто не сможет идеально что-то сделать. Если, например, даже в этом мире проверяющий придет и не будет закрывать глаза на что-то, вот кто кафе занимаются, они же понимают, вот санэпидстанция придет на проверку. Если он не будет закрывать глаза на что-то, вы никогда не сможете открыть кафе. Никогда. То есть соблюсти все правила вы не сможете. Поэтому надо делать так, чтобы у него чуть-чуть закрылись глаза. Да? Надо пару купюр поставить, чтобы он не все видел. Да? Что и делают. Вот так люди работают, так скажем. Через эти пару купюр уже дневной свет нехорошо пропускает и не все видит, эта санэпидстанция. Если проверяющий будет видеть все, если Аллах Та'аля будет рассчитывать нас за каждое наше мелкое деяние, нам никогда не пройти суд в ахирате. Мы не можем надеяться на свои дела. Никогда. Мы сделали сегодня одно хорошее дело, а завтра мы два уже плохих сделали, перекрыли, так скажем. Вот поэтому щедрый человек, когда он щедр, таким образом он вот эти плохие поступки свои закрывает. Из-за его щедрости Аллах Та'аля прощает ему вот эти плохие поступки, и этот человек становится близким к раю, далеким от ада. Пророк ﷺ сказал: «Хассину амвалякум без закати». Очищайте свое имущество закатом. Закат – это садака, но обязательный садака. Иногда тоже люди негодование выражают. Вот, говорит, почему, говорит, вы какие-то придумали, говорит, закат какой-то еще, да? 230 тысяч, из него там 2,5%, это вы сами придумали, этого такого нет, в религии можно давать садака сколько пожелаешь там, да? Он копейку дал, этого достаточно. На самом деле, конечно же, это не мы придумали,
Это все в исламе, как сказал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Все мусульмане, у которых есть эта сумма, которая лежит у них, это год, они платят закат. От этого никуда не деться. Что такое закат? Закат – это очищение имущества. Как известно, Аллах Тааля, вот же многие жалуются, вот Аллах Тааля несправедливо раздает богатство. Несправедливо раздает, правильно? Потому что не всем одинаково. Почему вот каждому человеку с неба не падают, каждому там, да, в месяц там, слиток золота. Просто так. Каждому. Почему богатство собраны в одних руках? На самом деле Аллах Тааля всем дал. Но Он сказал таким образом. Вот когда вы нанимаете рабочих и даете им зарплату, кому вы даете зарплату? Бригадиру. Вы зовете бригадира, осматриваете с ним работу, вы же не будете таскать с собой 15 рабочих. Правильно? Один бригадир с вами ходит. Проверяйте работу и говорите, это вам. И бригадиру даете уже зарплату. Что иди раздай рабочим. Правильно? Правильно. Вот Аллах Тааля раздает таким образом. Кому-то Он дал больше и сказал, поделись. То есть в его имуществе есть часть бедняков, нуждающихся, других людей. Если он не будет делиться, он забрал деньги чужих людей. Значит, его деньги грязные. Поэтому Аллах Тааля говорит, бери из них денег садака, пророк саллаллаху алейхи говорит, тутахирухум ва тузаккихим. Ты, говорит, очищаешь их таким образом. Ты очищаешь их имущество. Поэтому пророк саллаллаху алейхи сказал, очищайте имущество закатом и садака. Таким образом мы очищаем от харама. Также пророк саллаллаху алейхи сказал, «Вадавау амрадакум бис-садака». Лечите своих больных, точнее болезни, садака. Лечите болезни садака. Что-то заболело, надо дать садака. Это вообще нонсенс. Да? В принципе, мы так и делаем. Когда что-то заболело у нас, даем доктору садака. Тут уже не лекарство помогает, а то, что ты доктору дал садака, помогает на самом деле. Кто знает ведь, что помогает? Правильно? Никто не знает. Сейчас доктора тоже очень верующие, они знают, что такое садака. Они уже сами просят, да? Они знают, что садака надо давать соизмеримо болезни, там, да? Болезнь, если сильная, значит больше даешь, чтобы быстрее вылечиться. Если болезнь не сильная, меньше даешь, чтобы соизмеримо болезни, так скажем. Естественно, не доктору даешь, конечно, доктор и так он получает зарплату. Ты даешь им нуждающимся. Первое, что ты должен сделать, когда обнаружил болезнь, ты должен дать садака. Возможно, как раз из-за этого ты не можешь вылечиться. Были примеры, когда люди приходили к ученым и говорили, у меня, говорит, болезнь, которая не проходит. И ученые говорили, дай садака. Лучше всего дать садака джария. Раньше это было там выкопать колодец. Например, там, да, сделать мост какой-нибудь, дорогу сделать. То есть вот это вот помогает уже вылечить твою болезнь. А если болезнь не вылечится, вот садака дал, что обратно забирать? Да? Ничего страшного, умираешь и саваб получаешь. Тоже ничего страшного в этом нет. Потому что это в ахирате, то, что ты дал, оно лучше. Пророк саллаллаху алейхи говорил, то, что, говорит, мы дали, садака, это наше, говорит. А то, что мы на себя потратили, это, говорит, не наше. Наоборот. Почему? Потому что то, что ты на себя потратил, это остается в этом мире. Все это сгниет. И одежда, и еда, все это сгниет. А то, что ты дал кому-то, это, говорит, переходит в ахират. То есть ты перевел. Это офшоры у тебя получается. Выражаясь современным языком, да? Ахиратские офшоры у тебя. Самые надежные. Там никто не заберет. У нас, кстати, у всех есть гражданство ахирата. Нам не надо получать кипрское там, да? Британское. У нас у всех есть гражданство ахирата. Все туда попадем. Вот что там тебя будет ждать, зависит от тебя. Сколько ты туда перевел, это зависит от тебя уже. Поэтому бывает так, что в этом мире бедные люди, они переводят больше, чем богатые даже. В этом мире очень бедный человек, может быть, а он перевел гораздо больше.
Вот поэтому, дорогие друзья, надо понимать вот эти понимания. Пророк саллаллаху алейхи также продолжает и говорит: «Вастакбалю анва аль-балаи бид-дуа». И встречайте несчастье, беды молитвой, дуа. То есть, если пришла какая-то молитва, то пришла какая-то беда, молитесь, делайте дуа, чтобы Аллах Тааля отвел эту беду. Первое, что мы должны сделать, это делать дуа, обратиться к Аллаху, и иншаллах, Аллах Тааля убережет нас. В другом хадисе пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: если, говорит, человек делает садака днем и ночью, то есть, постоянно имеется в виду, не так, что вот вспомнил, а постоянно любит давать садака. Некоторые люди, например, бывают такие люди, которые каждый день проходят там и дают садака. Некоторые люди дают садака только когда им приходит беда. Когда я сидел раньше в мечети, около двери делаешь дуа, есть люди, которых ты уже запоминаешь. Есть люди, которые каждый день заходят. А есть люди, которые заходят, когда у них беда случается. Вот пришли, я, говорит, в аварию попал, вот сейчас в суд иду, да? Вот ребенок там болеет и так далее. А есть люди, которые каждый день заходят. Вот как раз про них говорит пророк саллаллаху алейхи вассалям. Эти люди, говорят, каждый день, то есть каждый раз дают садака. Может быть, они дают мало, но зато постоянно. Но зато постоянно они дают. И вот, говорит, если человек дает таким образом садака, что с ним будет? То Аллах убережет его от укуса змеи. Раньше это было очень актуально. Укус змеи раньше означал, скорее всего, смерть. Да? Сейчас, в той местности, где мы сейчас живем, у нас нет змеи. Альхамдулилля. Таких ядовитых. Гадюка, но там не 100% умираешь. Альхамдулилля, у нас очень хорошее, кстати, место, где мы живем. У нас нет таких животных опасных, ядовитых, хищных, да, от которых постоянно надо остерегаться. У нас такого нет. Но самое страшное для нас это комары. Но комары тоже не малярийные, скорее всего, просто это психологическая атака, да? Жужжат, чешется, это уже не совсем, не так страшно, как, например, в Африке комары. И пророк саллаллаху алейхи говорил, что Аллах Тааля защищает от укуса змеи этого человека. Первое. Второе. Аллах Тааля защищает этого человека от разрушения. И третье. Аллах Тааля защищает этого человека от внезапной смерти. То есть, садака способна защищать нас, так скажем, от неожиданных неприятностей, в общем, если сказать. Вот, когда вот был же предпоследний раз дождь, сильная молния была, гром был, да? У нас, где вот мы живем, через несколько домов, там, через 2 дома, молния ударила в один дом, на крышу, прям в крышу. И крыша загорелась. Мансарда внутри загорелась. Честно говоря, вот я уже давно такого не слышал, что молния ударила в дом. Вот раньше это было актуально, да, там шаровые молнии, постоянно об этом говорили. Сейчас как-то вот уже расслабились, да? Нам кажется, что вот, пожаров уже нет, типа электричество уже все безопасно. Раньше же все лампой, открытый огонь все-таки все равно опасно было. Сейчас уже мы не боимся пожаров до такой степени, да? Не боимся уже молний, уже давно никого молния не ударяла, да? И вот, видя только в последний, так скажем, месяц, да, как у одного из наших прихожан сгорел дом дотла, как молния ударила к этим вот соседям, оказывается, расслабляться рано. Расслабляться нельзя. Внезапные какие-то неприятности, беды, они нас могут подстерегать. И вот этот человек, кого вот ударила молния, хозяйка там, женщина, спрашивает, она то ли меня знает, то ли бороду увидела, что мы мусульмане, и говорит, вот за что, говорит, Аллах Тааля ударил, говорит, видите, говорит, сколько домов вокруг, говорит, нас же, говорит, молния ударила. Она сама понимает, что вот это выбор, да? Молния же могла ударить любой дом, ударила их. За какие грехи, говорит, интересно? Я, конечно, хотел сказать, надо давать садака, но люди и так погорели, там все залито, да, еще садака ты будешь у них там, да, про садака им рассказывать. Вот. Поэтому до того, как молния ударит, я вам говорю, садака нужно давать.
Когда молния ударит, потом вы придете, или когда дом сгорит, например, да, вы придете и спросите: хазрят, вот что надо было сделать? Я же не скажу вам садака давайте, потому что у вас и так уже все много вы потеряли. Я вас пожалею, да? Я вам скажу, держитесь, денег нет, все будет хорошо, крепкого здоровья вам, да, и так далее. Вот поэтому еще до того, как эти неприятности с нами не случились, мы должны знать, что нас уберегает. Вот кто-то ездит на дороге постоянно. Что нужно сделать, чтобы уберечься от неприятностей на дороге? От каких-то мелких аварий, от хамов, например, даже на дороге. Всякое может быть. Всякое может быть. Одного вот знакомого остановили, ну там подрезали, он тоже, наверное, подрезал, тоже хотел там, да. Перед ним остановилась машина, вышли оттуда, его избили, этого парня. На этой почве, то есть это было для него психологическим ударом. И у него немножко рассудок пошатнулся. То есть потом очень долго выкарабкивался из этой ситуации. Лекарства, психиатры там, и так далее, и так далее. Альхамдулилля, он восстановился, но тем не менее, понимаете, вот даже от таких вещей надо предостерегаться. Каким образом? Вот пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит. Еще очень интересно внезапная смерть. Вот вчера, буквально, нет, позавчера, был 7-й день у одного человека. 45 лет ему было. Пошел на работу, зашел к врачу, сказал, что у него почему что-то с ним не так, что у него плохо, и там же умер. Это внезапная смерть. Кто из нас, вот, например, предполагает, когда мы уходим из дома, что мы можем умереть? Никто. Вот честно скажу, ни я, ни вы, никто из нас не предполагает даже, что мы можем умереть. Правильно? Это внезапная смерть, это не легкая смерть на самом деле. Ты не мог кальху Аллах прочитать перед смертью. Ля иляха илля-Аллах не мог сказать. Ты не мог оставить завещание, васият, советы дать своим детям, да? Ты ничего не смог сделать. Это на самом деле по религии это не очень хорошо. Вот поэтому от этого всего нас уберегает садака. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит в своем другом хадисе: если, говорит, люди не будут соблюдать договора, то есть данное слово, то Аллах Тааля даст войну, убийство. То есть даст убийство среди этих людей. Если договора не будут выполняться, слово не будет выполняться, распространится убийство в обществе. Если, говорит, открыто будет происходить мерзости, то есть разврат, так скажем, фахш, да, то люди будут умирать. И неизвестно от чего. Неважно, люди просто будут умирать. Вот у нас в России уже сколько лет борются со смертностью. Победить не могут. Почему? Причина в разврате. Причина не в плохой экономике, не в том, что денег не хватает, что детская смертность там сильная или большая, там и так далее, да? Проблема в том, что разврат идет. Если будет разврат, люди будут умирать, а причина уже не важна какая. Смертность будет высокой, больше, чем рождаемость. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям также говорит, что если, говорит, люди не будут давать закат, обязательный, то есть садакада, то не будет дождей. Действительно, это тоже проблема есть у нас. Каждым годом, да, каждый год говорят, нет дождей, нет влаги, не хватает влаги, соответственно, урожай плохой и так далее. В этом году вроде бы и снег был, и дождь был, но все равно реки обмелели. Но все равно урожая нет. То есть вроде бы все хорошо, но опять-таки закат не дают, и Аллах Тааля делает так, что даже тот дождь, который идет, он бесполезен. Вон сейчас какие реки у нас, да? Все, рыба умерла, судоходства нет, не ходят уже, да, сюда. Проблема. Вот как раз то проблема тоже кроется в этих вещах. Иншаллах, пусть Аллах Тааля даст нам щедрость, одарит нас щедростью, чтобы Аллах Тааля был к нам щедр. Соответственно, через нашу щедрость, чтобы нас люди любили, мы людей любили, и чтобы Аллах Тааля был нами доволен. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين
إنه هو الغفور الرحيم جواد الكريم وسميع الدعاء.